Соңғы вакытта hukuk соклау органнары, гомумән менә шушы Россиянең hukuk соклау органнары үзенең татарларына, гомумән милләт башка милләт вәкилләренә каршылык алып барулары сизелә. Шул исәптән әлбәттә инде безнең татарларыбызга 15 октябрь елга бер тапкыр билгеләнә торган көнгә дә рөхсәт бирмиләр. Хәзер рөхсәт гомумән юк. Төрле сәбәпләр белән әйтәләр. Я Юдина ягында каршы алыгыз, үткәрегез шуны. Безнең бабаларыбызның каны тамган Казан кирмәнендә. Аның иргәсе буенда, аның кирмәне буенда каннары тамган. Менә шушы тәри йөрешенә бу беләсез нәрсәдән килеп чыга. Монда күбрәк хәзер православ диненең көчлелеге. Biz нәрсәгәдер үзебезнең динебезне үзебез күтәрә алмыз. Монда инде әлбәттә дини нәзарәт вәкилләренә дә әзрәк сүз әйтер идем. Илгәре елларны алар катнаша торган иде. Соңгы елларны безнең муллаларыбыз да хәзер сүрләп калды. Чөнки бөтенесен зинданга итеп тыгалар төрле сәбәпләр табып. Илгәреге безнең белән бергә йөрегән, хәтер көнне йөрегән муллаларыбызны күрә алмыйбыз хәзер. Монда безнең Татарстан дини нәзарәтенең үзенең йомшаклыгы сизелә. Ни өчендер ул йомышчы малай сыйфатында калды. Ләбәк әйтеп тик тора. Менә шуннан гына мен чыгып әйтә алам.